Матур бәйрәм иртәсе көзге кояш елмаюы белән бүген Иске Кулатка эшчеләр поселогына килеп җитеште. Хөрмәтле милләттәшебез Гөлфия Вилдан кызы Мустафина үзенең 65 яшьлек юбилеен каршылый. Шушы бәхетле гомер мизгеле белән чын күңелдән котлап, җылы теләкләрен беренчеләрдән булып яраткан тормыш иптәше Рәис Зиннатуллович, ул Рөстәм килене Алсу, оныклары Радиф һәм Ралиночка җиткерергә ашыгалар. Сөекле тормыш иптәшем, гүзәл табигать кочагында урнашкан Карамалы авылында, ишле гаиләдә, 5 балалы гаиләдә якты дөньяга аваз сала. Гомер юлым үз авылым гүзәле белән 1980 елдан башланып китте. Пар канат кагып менә инде 43 ел бергә матур яшәп киләбез. Мәхәббәт җимешебез булып, бердән-бер бик кадерле улыбыз Рөстәмебез үсеп җитте. Бүген бәйрәмең көнне, күңелемне актарып, йөрәгемнән чыккан сүзләрне туры килеш җиткерәсем килә. Әле яры язмыш миңа сине язган. Беренчедән, әти-әниеңә шундый хатынымны тәрбияләп үстергәннәре өчен рәхмәт укыр идем. Гомер барышында без күп тапкыр тауларга да мендек, тау астына да төштек дигәндәй. Хәзер ачыктан ачык аңлыйм. Әгәр Гөлфияң янәшәмдә булмаса, мин бүгенге якты көнемә ирешмәгән булыр идем. Аның әйткән сүзеннән чыгарга уем да булмады. Хата кимчелекләрем күп булса да, пәйгамбәрләр сабырлыгы белән тулган хатыным һәр вакыт мине аңлап, тыңлап, гафу итеп яшәде һәм яши дә. Шуның өчен тагын бер тапкыр рәхмәт сиңа, алтыным. Бүген инде гомер уртасында сөенеп яшәр өчен алтын оныкларыбыз бар. Аларга карыйм да гомерләр зая узмаган икән дип аңлыйм. Олыгайды әкрен генә икәү, гомернең көзенә керәбез. Тормыштагы тырышлыкны хәзер бала оныкларда күрәбез. Гаиләдә хатын-кызны муен диләр, ирләр олы башлар булса да. Кайда барды муен шушы якка борылалар, буйсынмаса да. Син дә, җаным, үрнәк хатын булдың. Матур тормышыма зур рәхмәт. Булсын безнең алгы гомеребез бары матур, бары тик рәхәт. Әни дип фәрештәләрне атылардыр. Әйе, фәрештәләрне. Чөнки аларны кысыман әниебезнең күңеле саф, куллары барыбызны кочарга җитәрлек киң һәм йомшак. Аның карашлары ләйсән яңгырыдай җылы, тавышы шишмә чылтыравыдай ягымлы. Мин бала чактан ук бернигә мохтанмыйча, әниемнең Олытау ышыгында, әтиемнең күз карамагында патша улы сыман үстем. Олыгайгач та мәктәпне тәмамлап уку йортына кердем. Аннары яраткан кешемне очратып гаиләмне кордым. Гомеремнең һәр адымында әнием минем янәшәмдә булды. Бүген дә ул кирәк булса, вакыт белән санашмыйча шалтыратуда очып килеп җитә. Җиргә кадәр иелеп сиңа рәхмәт укыйбыз, фәрештәбез. Оныкларың да сине үлеп яратып көтеп торалар. Сөекле әниебез, яраткан әбекәебез. Рөхсәт ит юбилей бәйрәмендә сиңа ихластан бар кылган игелекләрең өчен рәхмәт әйтергә. Әгәр сине рәнҗетеп, вакытында авыр сүзләр әйткән булсак, гафу ит. Киләчәктә без сиңа авырлыклар китермәскә тырышырбыз. Безнең өчен, оныкларың өчен үзеңне саклап яшә әле, кадерлебез. Без сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Рәхмәт, әни, миңа гомер бирдең, төн йокламый безне үстердең. Ялгыш кына чирләп киткән чакта балам диеп җылап өзелдең. Гафу ит син, әгәр икән ялгыш без елаткан булсак тормышта. Төрле хәлләр булды, газизыбыз, Ходай язган синең язмышта. Син гомердә авыр суламадың, зарланмадың биргән язмышка. Бүген балаларың рәхмәт әйтә, яшә әле безнең шатлыкка. Котлы булсын матур юбилеең, алар кабатланмый яңадан. Котлау белән кабул ит рәхмәтләр, бар онык һәм сөйгән баладан. Хөрмәтле Гөлфия Вилдановна, чын күңелдән бар теләкләргә дә кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Матур сүзләр булса, син бит лайык барысына. Ай кояштай балкып һәрчак чыгасың син каршыма. Алтыным син, алтыным, сөюемнең ялкыны.
tuğga azap bulur Күңелләрдә йөрмәсен Бәхет нуры булып балкып Ялкын булып дөрләсен Алтыным син алтыным Сөюмнең ялкыны Жаным киеп сусаганда Син бит суның салкыны Алтыным син алтыным Сөюмнең ялкыны Жаным киеп сусаганда Син бит суның салкыны Шешкем дием сиңа Күңлемдәге кояшым Тормыш юлларын узганда Бул гомерлек юлдашым Алтыным син алтыным Сөюмнең ялкыны Жаным киеп сусаганда Син бит суның салкыны Алтыным син алтыным Сөюмнең ялкыны Жаным киеп сусаганда Син бит суның салкыны Жаным киеп сусаганда Син бит суның салкыны Гөлфия Вилдан кызы Мустафинага алыга таба тагын бер кытлау сәламе бар. Бу юлы иске кулатка эшчеләр бистәсеннән Хасановларга иләсе. Кыдаларыгыз Ирфан Ханафиевич, кыдагыгыз Мәрьям Абдулловна, Ерак Сибир якларыннан кызлары Иркә тормыш иптәше Илнур, балалары Амира, уллары Илнур кытлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Ниләр сөйләп китеп булырсың безнең якыныбыз кыдагый хакында. Ул дөньяны бизәгән, тормышны матурайта алган, яраткан тугрылыклы хатын. Җанын кызганмыйча, йокысыз төннәр, тынычсыз көннәр үткәреп, тиешле тәрбия бирә алган матур бала анасы. Оныкларын күкрәгенә кысып, сөеп, назлап, иркәләп яшәүче гүзәл оныклар әбисе дә. Шуның өстәвенә бар туганнарга, якыннарга карата мәрхәмәтле кардәш тә. Синдәй кешеләр бик аз. Күңелең дөрестән дә кодагый кирләнмәгән. Кеше хәтере саклап, гомердә дә рәнҗетмичә, барысының да нишкә кылларын кадерләп гомер кичерәсең. Син шын хатын-кыз үрнәге. Көн сайын хәлләр белешеп яшисең. Балаларыбызга күрсәткән кода белән ярдәмегезне санап та сөйләп тә бетергесез. Рәхмәт сезгә шулай олы күңелле булуыгыз өчен. Якыныбыз, рөхсәт ит сине бу гүзәл бәйрәмең белән ихластан котларга. Җитте вакыт ял итеп, балалар, оныклар шатлыгы татырга. Гомере буе син зарлануны белмичә яши торган кеше. Бу алга таба да шулай булсын. Бар яктан да без сездән тик үрнәк кенә алып яшибез. Киләчәк көннәрегез дә тынычлыкта гына узсын. Бәла хазалар барысы да сезне уратып бетсеннәр. Кадерле кодагыебыз, 65 яшь ул шатланырлык тантана. Бу чакта хатын-кыз яңа сулыш алып яши башлый. Без сиңа ихлас күңелдән армый-талмый яшәвеңне телибез. Балаларга күрсәткән ярдәмең синең санап бетергесез. Олы рәхмәтләр укып алда да шулай бер авыздан тату булып кына гомер кичерик. Балаларыбыз безне шатландырсын иде. Октябрь айында туыпсың, көзге кояшка төренеп, шуңадыр булут астыннан чыккан чәчәктәй күренеп. Авыр сүзләр әйтә белми, кыенлык китермисең, бер кайчан бер авырлыклар кемгә дә җиткермисең. Таң каламын, холкың синең алтын бәясе төсле, бигрәкләр дә булдың әле син сабыр һәм дә көчле. Алга таба бәхет телик, анысы кирәк тормышта, өстәвенә шатлык белән бирсен Ходай уңышта. Котлы булсын, матур узсын синең гомер бәйрәме, кабул итче кодалардан җыр һәм теләк бәйләме. Хөрмәтле Гөлфия Вилдановна, махсус сезгә дип җыр яңгыратабыз, кабул итеп алыгыз.
Senin beleni kutlayman, yıldız bastı kuk yüzün. Bizning dostlik ömürlük bulsun, şuna kildim meni bugün. Kutlayım seni, yüzlerinden nur sivilsin. Senin turmuşların şeşeklerge menge kümülsün. Kutlayım seni, yüzlerinden nur sivilsin. Senin turmuşların şeşeklerge menge kümülsün. Biz barыбыз şadkına bugün, seni kutlap duymaybız. Yatdı güleşek selametlik, telli armaybız. Kutlayım seni, yüzlerinden nur sivilsin. Senin turmuşların şeşeklerge menge kümülsün. Kutlayım seni, yüzlerinden nur sivilsin. Senin turmuşların şeşeklerge menge kümülsün. Yaşasın dostkayım, yolların bulsun doğru. Bizning dostlik ömür boyuna her vakit kalsın doğru. Kutlayım seni, yüzlerinden nur sivilsin. Senin turmuşların şeşeklerge menge kümülsün. Kutlayım seni, yüzlerinden nur sivilsin. Senin turmuşların şeşeklerge menge kümülsün. Şeşeklerge menge kümülsün. Kutlayım seni, yüzlerinden nur sivilsin. Senin turmuşların şeşeklerge menge kümülsün. Kutlayım seni, yüzlerinden nur sivilsin. Senin turmuşların şeşeklerge menge kümülsün. Şeşeklerge menge kümülsün. Alдағы құтлау сәлемін сіздің үшін Гүлфия Вилдановна, қойнатағыз Зиннатулла Алижанович, қойнанағыз Мүшфика Абдулхадиевна, Сызрын шәһәреннән кызлары Рәйсә, тормыш иптәше Расим балалары белән, Расимә, тормыш иптәше Фәрит балалары белән язганнар. 40 елдан артык үз кызыбыз, бер туганыбыз сыман бик якын булып яшәгән киленебез Гөлфиябез бүген олы юбилейын каршылый. Искиткеч әйбәт, киң күңелле, туган жанлы, олы йөрәкле кеше ул. Biz аны айрыша якын күрәбез. Ике як туганнарны да яратып, хөрмәт итеп яши. Гаиләсе, баласы өчен üzülеп тора. Бик уңган, булдыклы, тырыш безнең Гөлфиябез. Аның белән аралашу җанга тынычлык, күңелгә рәхәтлек бирә. Аралар ерак булмаса да, чакрымнар бар. Алар һәр вакыт улыбыз белән безгә килеп, хәлләреннән килгән кадәр ярдәм итеп китәләр. Гомере буе ачык йөзле, тырыш һәм уңган ул. Алга табада шулай бергә аралашып, шатлык куанычларны уртаклашып, хәлләребезне белеп яшәсәк иде. Аллаһ Тәгалә саулыктан, бүгенгедәй матур имин тормыштан, җан тынычлыгыннан аермасын. Күз карасыда якын, татлы бала онығыңның бәхет тәүфигына куанып, сөеп, тиң ярың белән озын гомер кичерергә насыйп итсен. Кадерлебез, сине чын күңелдән матур бәйрәмең белән котлыйбыз. Гаилә бәхете, рәис белән тигезлектә, үзегез төзегән шул матур тормышыгызның рәхәтен күреп, шатлык тулы өегезнең яме булган улыгызның, оныкларыгызның шатлыгын тоеп, җан тынычлыгы белән бер-берегезне кадерләп, яратып яшәвегезне телибез. Тормышыгыз бөтен, мул, йортыгыз кунакчыл. Сыклангыч тормыш юлыгызны акыл зирәклеге, кул тырышлыгы, сабырлык, уңганлык бизи. Алтын кулларыгыз сызлауны, тынгысыз җаныгыз арыталыны белмәсен. Саулыкка тиенеп яшәргә, тапкан бәхетегезне югалтмыйча, бәрәкәттә, муллыкта яшәргә язсын. Йөзегездә бәхет чаткылары сүнмәсен. Уй-хыялларыгыз матур, туар таңнарыгыз тыныч, саулыгыгыз ныклы булсын. Юбилейгыз котлы мөбарәк булсын. Рәхмәтләрне сиңа җиткерергә, каян табык җылы сүзләрне. Тигезлектә тулы бәхет белән каршылагыз алтын көзләрне.
65-тә гомер йомгагының тик яртысы гына сүтелгән. Әле алда зур бәхетләр күптер, язмыштан бүләк ителгән. Үткәннәргә үкенмәслек итеп яшәгәнсең, күпләр соклана. Муллык, бәхет юлдаш булсын һәрчак, яшәгәндә якты дөньяда. Май кояшы нурын сипкән кебек, ташып тулып килсен бәхетең. Сәламәтлек, уңыш юлдаш булсын, чынга ашсын хыял өметең. Кытлы булсын Гөлфия туган көнең, кояш кебек балкый йөзләрең. Кайгы хәсрәт күрми, шатлык белән үтсен синең гомер көзләрең. Хөрмәтле Гөлфия Вилдановна, алтын төсле кояш сезнең юбилей хөрмәтенә бүген тагын да җылырак яктырта төсле. Нурларында коенып, рәхәтлек сизеп яшәрегезне телибез. Yaşauның һәрбер мизгеле мәшәкать белән тулган. Яшигәле, яшен булып, бу дөньяда гомердән дә кадерлерәк берни юк. Яшигәле, яшен булып, бу дөньяда гомердән дә кадерлерәк берни юк. Дустуган белән күрешик яңартык мәхәббәтне. Яшигәле, яшен булып, бу дөньяда гомердән дә кадерлерәк берни юк. Яшигәле, яшен булып, бу дөньяда гомердән дә кадерлерәк берни юк. Яшау бер татлы мизгел генә. Яшигәле, яшен булып, бу дөньяда гомердән дә кадерлерәк берни юк. Яшигәле, яшен булып, бу дөньяда гомердән дә кадерлерәк берни юк. Яшен булып, бу дөньяда гомердән дә кадерлерәк берни юк. Яшигәле, яшен булып, бу дөньяда гомердән дә кадерлерәк берни юк. Бу дөньяда гомердән дә кадерлерәк берни юк. Бу дөньяда гомердән дә кадерлерәк берни юк.